дорогие друзья, встречайте. На сцене заслуженная артистка России и Татарстана Наиля Фатехова и заслуженный артист Республики Татарстан Марат Башаров. На баяне заслуженный артист Татарстана Ильдар Салатов. Алтын бизекле түбәтей башкайым атаптаман. Башкайым атаптаман, абый диеп шаяртасын, сискәнеп китәм хаман. Абый диеп шаяртасын, сискәнеп китәм хаман. Их түбәтей, түбәтей дә, кояш төшеп ятыры. Кызларына бит кайшагында гелеп таплый аптыры. Ансамбль.